Сәлем дуслар, эфирда топ-клип тапшыруы, сіз сайлаган унжыр һәм мин Рамил Нуриев. Сіз тизәсезме язның соңгы көннәре? Нәкъ менә 3 көннән біз ямлы җәйгә аяк басышабыз. Әйдәгез, бүген респондентларның җәй турында булган фикерләрен уртаклашып, аларның клипларын карыйк һәм билгеле инде нәтиҗәләр ясыйк. Бу атнада бәхет кемгә йылмайды һәм кемне сез игътибарсыз калдырдыгыз? Әйдәгез, хит-парадтан төшеп калучы клипны ачыклыйк. Топ-клип тапшыруның иң күңелле мизгелләренең берсе тапшыруга өр-яңа катнашучы кабул итү. Бүгенге премьера Гөлназ Сабировадан. Бергә дип исемләнгән клипны бергә карыйк.
Азали Зиннәт бик гаҗәпләндерде. Синең өчен җәй нәрсә дигәч, ул пляж, кояш, диңгез диясе урынга кызарып пешкән чия, аңардан ябылган тәмле компот дип белдерде. Менә шундый Зиннәт. Gözlerimden almayı başladı. Can yaralı, yüreğin yarası. Eytemesen de sizem bitine de. Aşık canlar bir bezgene tüger. Aşıraşular bulamazsın inde. Sizip duram kaynar sulaşana. Yüzüne balgı yaşı gelir. Zenger gülmeginde bir killeşe. Balın şeşekler şekiller. Can yaralı, yüreğin yarası. Eğitmesen de sizem bitine de. Aşık canlar bir bezgene tüger. Aşıraşular bulamazsın inde. Aşık canlar bir bezgene tüger. Aşıraşular bulamazsın inde. Neler özgergendir şu kaderle. Hislerini yaşra almışsan. Kurmemişke salınıp utup gitsem. Canlarına uğrana tapmaysan. Can yaralı, yüreğin yarası. Eğitmesen de sizem bitine de. Aşık canlar bir bezgene tüger. Aşıraşular bulamazsan. Can yaralı, yüreğin yarası. Eğitmesen de sizem bitine de. Aşık canlar bir bezgene tüger. Aşıraşular bulamazsın inde. Aşık canlar bir bezgene tüger. Aşıraşular bulamazsın inde. Aşıraşular bulamazsın inde.
Әлмәт кызы Диләрә Илетдинова өчен җәй беренче чиратта сабан туйлар икән. Июнь бәйрәмнәрдә эшләгәч, июльдә инде ял итсәндә була ди. Эш беткәч, тынычланып, якыннарың белән ял итәргә, җәйнең тәмен татып яшәргә дә мөмкин дип белдерә ул. Бүләк итмә әле, нурың сипсен алар күпләргә, мәхәббәтең назлы карашларың, алып менсен мине күкләргә, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә. Сандугачлар булып сайраса, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә, бер елмая күңелем бер көлә. Һәр чак янарымда, солмасын дип синсез чәчәгем, беләсең бит йөрәк син дип тибә, яшәү түгел синсез яшәү, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә. Bir yılmaya күңелем bir көлә, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә, bir yılmaya күңелем bir көлә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә, bir yılmaya күңелем bir көлә. Мин дә аны өнә бетермим. Тик нишлим, ансыз булмый. ТМТV каналында кыска реклама. Диана Арифуллин өчен җәй ул беренче чиратта сессия. Менә шуннан соң гына мин җәйне күрә башлаячакмын ди ул. Эмиль Әфәнди быел җәй көне ураза буласын искәртеп үтте. Изге эшләр безгә һәр чак әйләнеп кайтачак. Аларны эшләргә ашыгыз ди ул. Син минем күңел кошым, моңлы бер сайрар кошым. Җырың яңгыр кич туйдырмый шуңа ямьле тормышым.
Синең җырларыңда Синең җырларыңда Синең җырларыңда Синең җырларыңда алар идем мин Син минем ышанышым, син минем таянышым. Иртәләрем шулан улы, юк минем аянышым. Синең җырларыңда Синең җырларыңда Синең җырларыңда Синең җырларыңда алар идем мин Синең җырларыңда Синең җырларыңда Синең җырларыңда Синең җырларыңда алар идем мин Күңелләргә җир керсен Йөрәкләрдә җилкенсен Моң урасын бар дөньяны, киләчәккә дәрт бирсен. Синең җырларыңда Синең җырларыңда Синең җырларыңда Синең җырларыңда алар идем мин Синең җырларыңда Синең җырларыңда Синең җырларыңда Синең җырларыңда алар идем мин Әле узган атнада гына «Божайлар» дип аталган клибы белән хит-парадка килеп кергән Ризат Рамазанов өчен җәй ул шашлык, су керү, авылга кайтып көтү. Бу җәйдә тормыш иптәшенең туган ягы Башкортстан Республикасы Кара Иделгә кайтып, бул үземә дигән җырларына клип төшерергә планлаштыралар. Бүген бит Бажайның туган көне. Бу юлда күрешүне көтеп алдык сагынып, гомергә булсын гомергә ярый әле язганы безгә яшәргә Бажай булып. Яхшы яшибез әле дип шатланам мин һәр көнегә. Әлдә шундый Бажайлар бар ни булса да без бергә. Яхшы яшибез әле дип шатланам мин һәр көнегә. Әлдә шундый Бажайлар бар ни булса да без бергә. Бәйрәмнәрдә генә түгел, санауларда гел бергә. Шулай гына булсын әйдә, ни җитә соң яшәүләргә, иңнәрне куеп иңгә. Яхшы яшибез әле дип шатланам мин һәр көнегә. Әлдә шундый Бажайлар бар ни булса да без бергә. Яхшы яшибез әле дип шатланам мин һәр көнегә. Әлдә шундый Бажайлар бар ни булса да без бергә.
şep Ni kursek de birden bulduk Bir-birimizge direk bulduk Yaşık dünyada görülen Yaxşı yaşay bizlerle dep şatlanan min her könüge Elde şunday başaylar var ni bolsa da biz birge Yaxşı yaşay bizlerle dep şatlanan min her könüge Elde şunday başaylar var ni bolsa da biz birge Elde şunday başaylar var ni bolsa da biz birge Elde şunday başaylar var ni bolsa da biz birge Алтын урталыкка да килеп җиттек. Тапшыруның икенче өлешенә күчеп, тагын да популяррак клипларны каравыбызны дәвам итик. Бу җәйгә мин ныклап әзерләндем. Күземә операция ясаттым, хәзер күзлексез күрә алачакмын ди алсың. Азат исә загран паспортын алыштырып йөри икән. Барысы да яхшы булса, ял итәргә барачакбыз дип бүлешә ул. Атлыйсың белеп кенә, матур иттереп кенә Ничек шулай килештереп, сөйлисәң көлеп кенә Ничек шулай килештереп, сөйлисәң көлеп кенә Күгәрчен гөлкәем, гөлкәем, бәгыркәем Сине уйлап көнем, төнем эсселә үзәккәем Күгәрчен гөлкәем, гөлкәем, бәгыркәем Сине уйлап көнем, төнем эсселә үзәккәем Canım sina talpınıgan Bir körerge köngülkeyim Seni şunday sağınıgan Bir körerge köngülkeyim Seni şunday sağınıgan Күгәрчен гөлкәем, гөлкәем, бәгыркәем Сине уйлап көнем, төнем эсселә үзәккәем Күгәрчен гөлкәем, гөлкәем, бәгыркәем Сине уйлап көнем, төнем эсселә үзәккәем Şiverim sen güzel, tirende yak gözlerim Baldan şekerden de tatlı Süyem degen sözlerin Baldan şekerden de tatlı Süyem degen sözlerin Күгәрчен гөлкәем, гөлкәем, бәгыркәем Сине уйлап көнем, төнем эсселә үзәккәем Күгәрчен гөлкәем, гөлкәем, бәгыркәем Сине уйлап көнем, төнем эсселә үзәккәем Күгәрчен гөлкәем Nazlı yarı sen bit ol, бәхетләргә тиң бит ул Безгә дигән киләчәк юк, кара ничек бит ул Безгә дигән киләчәк юк, кара ничек бит ул Күгәрчен гөлкәем, гөлкәем, бәгыркәем Сине уйлап көнем, төнем эсселә үзәккәем Күгәрчен гөлкәем, гөлкәем, бәгыркәем Сине уйлап көнем, төнем эсселә үзәккәем Күгәрчен гөлкәем, гөлкәем, бәгыркәем Сине уйлап көнем, төнем эсселә үзәккәем Сине уйлап көнем, төнем эсселә үзәккәем Сине уйлап көнем, төнем эсселә Яшәни Лилия Гимадинова өчен җәй ул каникуллар. Җәй көне бөтен әниләргә дә укытучылар сабырлыгы телим мин дип елмая ике егет әнисе булган Лилия. Ә без исә Гимадиновага күңелле яллар теләп, аның клибын карый торыйк.
Ko'zlarimning olda, ko'zlarimning olda, yuragimda bo'lgan suyuvni saqla. Oyli ko'kda bugun yoqdi yulduz yana, bizning suyush shulay utarada ona. Sen mening jonim, eng tatli o'ylarga sog'indim, taqina joyim yonimda qolaman. Sen mening jonim, eng tatli o'ylarga sog'indim, taqina joyim yonimda Алтын, көмеш, бронза. Аларның хуҗаларыннан безне бик кыска гына реклама айырып тора. Рекламадан соң иң кызыгы. TMTV'дә калыгыз. Җиңүчеләр эшлеген гадәттәгечә бронзадан башлый. Минем җаем бик матур башланып китә. Мин TMTV Production командасы белән өр-яңа җырыма төшерелгән клибымны тәкъдим итәм. Сез аның премьерасын якшәмбе кичендә TMTV каналында чыгучы шоу-биз тапшыруында күрә аласыз дип елмая Бәхетле Нагыймова. Бүген кинәт хәбәр алдым, сагынасың яратып. Киткән идең башка ярга, йөрәгемне ялатып. Белмәдеңме киткән чакта мине сагынашагын. Яратусыз бу тормышта җиңел булмаячагын. Белмәдеңме киткән чакта мине сагынашагын. Яратусыз бу тормышта җиңел булмаячагын. Юкагылма син кабаттан йөрәгемнең кылына. Әйләнмәсен ул яңадан хисләреңнең кулына. Белмәдеңме киткән чакта мине сагынашагын. Яратусыз бу тормышта җиңел булмаячагын. Белмәдеңме киткән чакта мине сагынашагын. Яратусыз бу тормышта җиңел булмаячагын.
Meni taşlamadın, özün üçün yoğaldın. Bilmedin mi gitken şakta meni sağınacağın. Yaratusuz bu turmuşta jengil bulmayacağın. Bilmedin mi gitken şakta meni sağınacağın. Yaratusuz bu turmuşta jengil bulmayacağın. Yaratusuz bu turmuşta jengil Jay diюге başımны югалтам. Jay bit ул бәләкәй генә тормыш дип сөйләп китте Элвин Грей. Ансу эшендә Jay иң шәп вакытларның берсе икән. Кызынырга бик яратам. Jay азагына шоколад кебек булмасам, димәк Jay'ым бушка узган дип белдерә Ансу. Тик менә шоколадный загарның гына серен ачмый бәркәй. Kirpigingden güller tama Görsem yüreğim yana Senin güzellikni görüp sandıgaçlar soğuklana. Hayli canaşım yaman su Görüşmegen şaklarda Gözlerim gel yollardan da Gözlerim gel yollardan da Sen yaşayan yollarda Gözlerim geliyorlar da Gözlerim gel yollardan da Sen yaşayan yollarda. Görüşükte, aşaşıkta, birge şakta güneyemle. İki birge bolgan şakta Söyler sözlerde demli Hayli canaşım yaman su Görüşmegen şaklarda Gözlerim gel yollardan da Gözlerim gel yollardan da Sen yaşayan yollarda Gözlerim geliyorlar da Gözlerim gel yollardan da Sen yaşayan yollarda Küttürmesin uzak ilmi Mımsılatma gönelne Мәхәббәткә алып кергән син соң үзең түгелме? Hayli canaşım yaman su Görüşmegen şaklarda Gözlerim gel yollardan da Gözlerim gel yollardan da Sen yaşayan yollarda Gözlerim geliyorlar da Gözlerim gel yollardan da Sen yaşayan yollarda. Лия Шамсин өчен Jay ул билгеле каникуллар. Мәктәбемне, классташларымны сагынсам да, Jay көне кояшта кызынырга, су керергә бик яратам.
Шуңа тормышымны җәйсез күз алдына китерә алмыйм дип белдерә ул. Исегездә булса, Лияның «Әткәй шикәр, әнкәй бал» дип аталган клибы да җәйге табигать кочагында төшерелгән иде. Кем белә, бәлки бу җәйдә дә Шамсина фанатларына тагын бер клип бүләк итәр. Dostları belleni yaşav yemli, dostları belleni көңелле, dostları bellen aralaşıp ozan aytağım birine. Dostlarıma rahmet eytip, yarsıp edibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minnen sizge dilekler. Dostlarıma rahmet eytip, yarsıp edibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minnen sizge dilekler. Dostları yaktı yıldız, ay nuriday balkıysız. Bu durmuşta şin kişisiz, şuna jengel atlaysız. Dostlarıma rahmet eytip, yarsıp edibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minnen sizge dilekler. Dostlarıma rahmet eytip, yarsıp edibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minnen sizge dilekler. Can dostlarım tatlı yaşık, eşuyni kulağızda. Sev selamet yaşayız dip, gül şeşem yollarızga. Dostlarıma rahmet eytip, yarsıp edibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minnen sizge dilekler. Dostlarıma rahmet eytip, yarsıp edibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minnen sizge dilekler. Dostlarıma rahmet eytip, yarsıp edibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minnen sizge dilekler. Dostlarıma rahmet eytip, yarsıp edibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minnen sizge dilekler. Dostlarıma rahmet eytip, yarsıp edibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minnen sizge dilekler. Dostlarıma rahmet eytip, yarsıp edibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minnen sizge dilekler. Ярыш, тавышлар, җырчылар, клиплар шул рәвешле тагын бер атна узып китте һәм кабат көрәшә башларга вакыт җитте. Чөнки тапшыру бетү белән бергә кабат тавыш бирү старт алачак. Үз сүзеңне әйт, тавышыңны бир, җиңүчене үзең сайла. Җәйләрегезне күтәренке кәеф белән каршы алыгыз. Ә мин Ранил Нуриев бүгенгә сезнең белән сау булашам. Пока-пока.